Чыгарылышыбызны алга таба дәвам итәбез һәм җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Югары Шытсу авылында яшәүче туганыбыз Салихов Илгиз Хатип улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана безнең тапшыруыбызга килгән котлау хаты. Күңеле гел изгелектә булган, тормышның бары матур якларын гына күрә белүче туганыбызга бәйрәме уңаеннан изге теләкләребезне җиткерәсебез килә дип язалар юбилярның туганнары. Хөрмәтле Илгиз Хатип улы, сезне зәңгәр экраннар каршында якынрак көтәбез һәм туганнарыгыздан булган матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Хөрмәтле туганыбыз, сине ихлас күңелебездән олы бәйрәмең 60 яшьлек юбилеең белән тәбриклибез. Йөрәктәге иң җылы хисләр, җир йөзендәге иң матур теләкләр бүген барысы да сиңа. Гомер бәйрәмеңә син олы тормыш һәм мактаулы хезмәт юлы үтеп киләсең. Үзеңне һәрчак кешеләрне, туганнарыңны, тирә-юньдәгеләрне аңлый һәм хөрмәт итә белүче киң күңелле кеше итеп таныттың. Һәр вакыт ярдәмчел һәм тугрылыклы син. Тормышның ачысы төчесе кагылып узса да, аларны рухыңны төшермичә җиңеп, алга таба атлап яшәдең. Һәм бүгенге көнеңдә син гаиләң, балаларың, оныкларың куанычын күреп яшисең. Бәйрәм көнеңдә сиңа иң зур теләкләребез сәламәтлек. Ходай шушы зур байлыктан сине бер кайчан аермасын. Килер көннәр, еллар да шатлык куанычларга мул, һәр вакыт аяз һәм кояшлы булып, кадерле, якын кешеләрең янәшәсендә үтсә иде. Пар канатың Рушания белән тигезлектә бер-берегезгә ныклы таяныч, ышанычлы терәк булып, балаларыгызның игелеген тоеп, оныкларыгызга шатланып, тормышыгыздан ям табып, без туганнарыгызны сөендереп, бәхеттә яшәгез. Кылган изгелекләрең һәм ярдәмнәрең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Ир-егетнең асыл сыйфатларын җыйгансың син барын үзеңә. Алып батыр төсле кыю атлап, менәсең син гомер үренә. Көчле рух, сөнмәс яшәү дәрте бирелгәндер сиңа тумыштан. Олы төрәк, ныклы таяныч булып, туймый яшә әле тормыштан. Кайгырма син үткән гомергә, һәр кемнеке шулай үтәсе, үтсен әйдә, хәерлесе булсын, саулык тигезлеге бетмәсен. Һәр чак шулай шатлык белән яшә, гомерләрнең сиңа олысы, туган көнгә тирән хөрмәт белән, бездән туганыбыз йөрәк җылысы. Ходай сине гел дә саклап йөртсен, иман булсын күңелең түрендә, аяз булсын һәр чак барыр юлың, якты кояш булсын күгендә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар, туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итеп туганнарың, Сабада яшәүче Зәкижановлар, Мансуровлар, Шытсуда яшәүче барлык Салиховлар гаиләләре диелгән иде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе Илгиз Хатип улы, сезне чын күңелдән 60 яшьлек зур юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрдә дә саулыкта, сәламәтлектә, якыннарыгыз янәшәсендә бәхет, шатлыкка төренеп яшәүләрегезне телибез. Булады төрле шақы болады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгінігесін. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгінігесі. Бүгінігесі қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді, алда қалған ғұмірі. Бүгінігесі қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді, алда қалған ғұмірі. Життер житмәс ризық қуабып, кияр кимәс кисәкті. Безінің яшілігі біз бітол, нишек кені дисәкті. Безінің яшілігі біз бітол, нишек кені дисәкті. Бүгінігісі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яшисейді, алда қалған ғұмірі. Бүгінігісі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яшисейді, алда қалған ғұмірі. Нишек кені демәсәкті, біздің өткеннәрібіз. Узғаннардан шушы күніге келіп жеткеннәрібіз. Узғаннардан шушы күніге келіп жеткеннәрібіз. Бүгінігісі қадір
Gülüp dura bağırda matur yaşayseyle Valla kalgan ömrüne Üstələr dolub dursun, beyramlar bulub dursun Valıda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ütsin Üstələr dolub dursun, beyramlar bulub dursun Valıda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ütsin Valıda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ütsin Җырлы бүләк тапшыруын дәвам итеп, тагын бер котлау хатын иясенә җиткерәбез. Шәмәрдән станциясының Кырбаш авылында гомер итүче кадерле әниебез Федотова Галина Митрофановна үзенең гомер бәйрәмен билгели. Аңа 86 яшь. Кадерле әниебез, яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәр вакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомере, кояш кебек, син дә бер генә. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең бәйрәмең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, олы җанлы изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп, оныгыныкчыклар сөеп, безне сөендереп яшәвеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Ходай биргән гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Балаларыңның хәсрәтен күрмә, алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә терәк һәм кирәк булып яшәвеңне телибез. Кадерле әниебез, әни дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлам әле әни, картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Күпме гомер үткән сырлар салып, күңелләр һаман яшь әле. Һаман шулай безгә терәк булып, 100 яшькәчә әни яшь әле. Маңгаеңа төшкән аксыл чәчләр сөйкемлелек бирә йөзеңә. Барысы өчен рәхмәт сиңа әнкәй, исәнлегең белән 100 яшә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Без телибез сиңа бәхет әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Кадерле әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан аермасын, туган өебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең-мең рәхмәт сиңа, кадерле кешебез. Иң изге теләкләр белән сине яратып, кызларың Вера, Роза, улың Анатолий, кияүләрең Илсур, Геннадий, оныкларың, оныкчыкларың диелгән иде котлауда. Кырбаш авылында яшәүче хөрмәтле туган көн иясе Галина Митрофановна, без дә сезне туган көнегез белән тәбрик итәбез. Чын күңелдән сезгә иң матур теләкләребезне юллап калабыз. Сау-сәламәт булыгыз һәм балаларыгызның, онык-нык рәхәтен күреп, игелекләрен тоеп яшәүләр сезгә алга таба да насыйп булсын. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайта сыларыны уйла.
Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтып, килер җире булсын әнигә. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хатлары бүгенгә менә шулар иде. Туган көн ияләрен тагын бер мәртәбә бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез һәм алга таба да сау-сәламәт булып, шатлыклы матур тормышта яшәвегезне телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде без сездән дә якыннарыгызны котлап язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Языгыз, бәйрәмнәрне бергә билгелик. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле үткәрегез.